Бахавиевны изге эшләргә туган авылының гүзәллеге илһамландыра күрәсең. Әле ярты ел элек кенә бу чишмә янына төшәрлек булмый. Суы бетеп барган чыганакка ул җаныры. Яне изге бырынгы чишмәдән тәмле су эчигәле. Чишмәгә шушы авылда туып үскән Советлар Союзы герое, укчылар батальоны командиры Салават Каримов исемен бирәләр. Ул Мәскәү, Ржев яны бәрелешләрендә катнашкан, 11 тапкыр яраланып сугыштан кайта. 86 елда вафат була. Илһам Бахавиев аның исемен абыйсы Рәис белән бергә мәңгеләштергә була. Чишмәне төзекләндергәндә сугышка китер алдыннан шушы чишмә суын эчкәнен күз алдына китердем ди. Зур нергә кызык мин шикарный машинада кирәк миңа. Минем эшләгән эшем үземә җитә. И бераз гына нигә дә китәйем мен шундый эшләргә. Куанга сеңгән инде белмим үзем халык өчен нәрсә булса эшләп калдырас. Тарихта калсын. Хәйрияче дә, фермер да ул 25 гектар мәйданда арпа, быдай чәчә, шуннан килгән табышны яхшы эшләргә тота. Авыл үзәгендәге иске стелла урынына яңа һәйкәл куя, мәңгелек уты да бар. Шулай итеп сугышта ятып калганнар истәлеген яңарта, кайтканнарга хөрмәтен җиткерә. Спичтагы иң беренче травма бинавы Багавиев, Гайфеттин Шигапович абик. Мин аны былтыр гына эзләп таптым, бирүче пропавший исемлегендәге. Аның бу эшләрен авыл халкы күтәреп ала, булдырганча ярдәм итә. 6 ел элек Илһам Бахавиев Татарстандагы беренче Германиядә хезмәт иткән совет гаскәрләре ветераннарының иҗтимагый оешмасын булдыра. Яшьләрдә ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбиялиләр. Хәзер шуңга заниматься итмәсәк, хәзерге яшьләр бит инде барбыр икенчерәк. Без моны калдырырга тиеш. Тормыш кашырып. Бусын бирә, бусы тегесен бирә, ничек булса да шулай булыштык. Без булышудан гына түгел. Аның бит инициативасы һәм эшләргә кешесе кирәк. Менә шул бу Илһам Бахавиевка бик зур рәхмәт. Моның белән генә калмыйм ди, тагын булган чишмәләрне ачабыз дип бара инде. Изгелек җирдә ятмый инде, менә үзенә яхшылык, меңе булып әйләнеп кайтсын дигән теләктә калабыз инде. Үз авылларыбызны үзебез карамасак, матурламасак, аны кем килеп карый? Шуның өчен менә Илһам Шайхутдиновичка аларга бик зур рәхмәт әйтәм. Чын ихлас үземнән. Ул Ржев шәһәренә дә барырга җыена. Илһам Бахавиев герой шәһәрнең туфрагын капсулага салып алып кайтам ди. Шушы җирләрдә ватан өчен көрәшкән якташлары истәлегенә. Апас районыннан Айгөл Бәдретдинова, Вероника Гайнетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.